Турыга перпендикуляр темасын мәсьәләләр шишүдә куллануны карап китик. Берилгән турыда ятмаган ноктадан берилгән турыга перпендикуляр төзү өчен сызым эчпочмагыннан файдаланалар. Беренче мәсьәлә. А һәм С нокталары А турысыннан бер якта яталар. А турысына төшерелгән АБ һәм СД перпендикулярлары тигез. АБД һәм СДБ почмакларының тигез икәнлеген исбатлагыз. АДБ 44 градус булса, АБЦ почмагын табыгыз. Димәк, мәсьәлә буенча А турысында ятмаган А һәм С нокталары берилгән, АБ һәм СД турылары перпендикуляр һәм АБ һәм СД кисемтәләре тигез. Исбатларга АБД һәм СДБ почмакларының тигезлеген. АДБ 44 градуска тигез булса, АБЦ почмагын табарга. Шарт буенча АБ һәм СД турылары перпендикуляр. Димәк, АБД һәм СДБ почмаклары 90 градус дигән сүз. Беренче өлеше исбатланды. АБД һәм СДБ почмаклары ике ягы һәм алар арасындагы почмагы билгесе буенча, ягъни почмаклар тигезлегенең беренче билгесе буенча тигез. Чөнки шарт буенча АБ һәм СД кисемтәләре тигез, БД ягы уртак, АБД һәм СДБ почмаклары тигез. Тигез почмакларының тиңдәшле элементлары тигез була. Димәк, АДБ һәм СБД почмаклары 44 градус. АБЦ почмагы АБД почмагының бер өлеше булып тора. Ягъни АБЦ АБД һәм СБД почмакларының айырмасына тигез. 90 алам 44 градус. Һәм җавапта 46 градус килеп чыга. Димәк, АБЦ почмагы 46 градуска тигез. Турыга перпендикуляр темасы буенча үзегезгә кирәкле мәгълүматны туплагансыздыр дип уйлыйм. Бүгенгә сау булышабыз, киләсе очрашуларга кадәр.